Роберт Миңнуллин. Әлеге исемне ишеткәч, кемдер елмаеп куярга мөмкин, кемдер моңаеп, кемдер бәлки елап та җибәрергә мөмкин, аның турында исенә төшереп. Кемдер инде балачагын исенә төшерә һәм андый кешеләр бик күп. Әлеге шагыйрь, әлеге сәясәт эшлеклесе турында без бүген әдәби хәзинә тапшыруында сөйләшәчәкбез. Рифат Салах белән. Исәнмесез, кадерле дуслар, сез әдәби хәзинә тапшыруын карыйсыз һәм аңлаганыгызча бүген ул тапшыру Роберт Миңнуллинга багышлана. Бик кызык, менә Роберт абый дигәч, кем соң ул Роберт абый дигән сорау туа һәм ни өчендер һәр кеше әлеге сорауга үзенчә җавап бирергә мөмкин. Кем өчендер ул әти кебек якын, кем өчендер ул сүз остасы, кем өчендер ул тәрҗемәче, кем өчендер ул әкият язучы, кем өчендер ул балалар шагыйре, кем өчендер ул бик җитди сәяси хәтта темаларның кузгатучы бер шәхес. Рифат, сезнең өчен кем ул? Минем өчен, әлбәттә, шулай балачагымның бер өлеше дип саныйм мин аны. Чөнки Роберт абыйдан башка мин балачакны һәм балачактан башка Роберт абыйны күз алдына китерә алмыйм. Әлбәттә, ул безгә беренче чиратта менә шул балалар шагыйре буларак килеп кергән, күңелебездә балалар шагыйре булып калган. Шуңа күрә безнең балачагыбыз әлбәттә Роберт абый белән бәйле. Ләкин минемчә менә Роберт абый дигәндә балалар шагыйре буларак, балалар өчен шигырь язган кеше буларак, Роберт абый үзенең заманын күпкә узып, әллә кайда калдырган кеше кебек. Әлбәттә, Роберт абыйның шигырьләре бик тирән, ул үзе дә бик үзенең шигырьләрендә әйткәнчә, ул минде картаеп туган дип әйтә, ул үзе дә ул шушы балалар өчен иҗат итеп гомер буе яшәсә дә, ул әлбәттә бик акыллы һәм шул вакытта бөтен фәнни һәм башка төрле яңалыклар белән кызыксынып бара торган кеше иде, мин аны шулай дип хәтерлим. Һәм инде ул һәрвакыт балалар әдәбиятында яңалык кертергә тырышты, аның палиндромнары, аның эчпишмак кебек шигырьләре, аның тау шикелле менеп, моннар баскыч шикелле төшә торган шигырьләре, баскыч шигырь бар мәсәлән. Шуңа күрә ул беркайчан да теге артта калган кешеләрдән түгел иде, ул һәрвакыт алда бара торган кеше иде һәм шушы бер генә безнең иҗат белән генә кызыксына торган кеше түгел, нәкъ менә төрле фәннәр белән кызыксына торган кеше булган дип хәтерлим мин. Шуңа аның күп кырлылыгы бәлки үзенең теге гади генә шигырьләрендә бәлки чагылгандыр да инде. Менә мин теге үземнең сүзләрем буш булмасын өчен бер теге кичкенә генә эзек исемнәрдә бик чагыла аның менә балачакның балаларга багышланган шигырь, ләкин исемнәре шаккатырлык. Мәсәлән, сугыш беткән көнгә теге 9 майга багышланган шигырь исеме атала Тынычлыкның туган көне. Тынычлыкның туган көне. Шәбит. Бик матрис. Менә монда тагын бер исеме. Кичкенә бер авылдагы кичкенә бер башлангыч мәктәптә укучы. Кичкенә малайлар турында моңсу шигырь. Шул бик моңсу шигырь ул. Бик моңсу шигырь. Ул бит инде бөтен теге авылның трагедиясын күрсәткән бер шигырь. Үзе дә бит шундый балачагында шундый мәктәптә үткән дип әйтик, ул 9-нчы сыйныфны безнеңчә әйткәндә 9-нчы вакытта 8-нче булгандыр мөгаен. 8-нче сыйныфны тәмамлагач ул инде аңлавымча кулинария училищесына китергә җыенган булган бит инде. Чөнки туган авылларында мәктәп булмаганга күрә, аннан соң инде башка мәктәпкә барып, Карабаш мәктәбенә барып укып бетергән дип хәтерлим. Роберт абыйның шулай ук бик кызыклы фактлар бар менә аның турында. 5 фактны әйтеп үтәсебез килә. Балачак хыялының беренче чиратта умартачы булу, чөнки аның әнисе дә умарта тоткан. Шуңа күрә аның да умартачы буласы килгән мөгаен. Яраткан шөгыле фотога төшерү булган. Яраткан ризыгы бәлеш. Без инде социаль челтәрдә колорап пешергән бәлешләрне хәтерлибез. Аның турында шигырьләр язып, бик кызык итеп куя торган иде ул. Яраткан спорт төре җыю йөрү булган икән, көнгә 6 километр, менә кызы әйтүенчә, көнгә 6 километр җыю йөри торган булган икән ул. Һәм яраткан шигыре Барсыда дигән. Бөтен шигырьләрендә бик күп дип язган. Бездә дә шулай яраткан шигырь дигән бер тапшыру бар. Анда инде балалар үзләренең яраткан шигырьләрен укыйлар. Һәм менә берсе хәзер без сезнең белән Роберт Миңнуллинның безнең авыл зоопаркы шигырен карап китә алабыз. Шәһәр малайларының күргәне юк гомергә. Бездәге җәнлекләрне, бездәге кош-кортларны. Теләсәләр күрергә, килсен алар авылга, аптырашта калырга. Алар бездә үй саен, күреп була көн саен. Атлар бездә көн буе кешегә эшләшәләр.
Яшь тойлар хәлләреннән тойганчы кешнәшәләр. Колыннар да туйганчы уйныйлар, тешләшәләр, кәҗәләр сүзешәләр. Куяннар теш кайрыйлар, үрдәкләр, казлар көндә үлән чукыйлар. Күркәләр кабарына, җим эзли кабарына. Әтәчләр һәм тавыклар тары чүпле савыттан. Сарыклар, бәрәннәр киртәгә сыйнганнар, бергәрәк җыелганнар. Шибешләр һәм бәпкәләр кочып канат астына йокларга җыенганнар. Бирегә кайчагында мәче дә кирип чыга, биредәге дусларын макмай да күреп чыга. Кайчагында бирегә каргалар килеп куна. Сойсканнар, писнәкләр, шипшыклар кирип тула. Алар янына безгә көндә кирергә була. Көндә кирип аларның хәлен белергә була. Һәрберсе таный безне, һәрберсе тыңлый безне. Җәнлек һәм кошларыбыз барсы да дусларыбыз. Авылыбызда өй саен менә шундый зоопарк. Зоопарктан ким түгел, безнең дә абзар парк. Шуннан да ул менә балалар өчен язылган һәм инде баланы төптән чынлап аңлаган кеше тарафыннан язылган икәне монда инде аңлашыла. Шул зоопаркны абзар парк дип әйтүе дә андый неологизмнар, теге татар сүзләрен ничектер шулай заманчалаштыру Роберт Табига бик хас әйбер һәм бик күп шигырьләрендә аның очратырга була. Менә шуңа да менә без бүген сөйлибез әйме, татар телен сакларга кирәк, татар телен кадерләргә кирәк, аңа кызыксыну уятырга кирәк. Ләкин ничек без аның турында сөйлибез, ләкин эшебез ул гадәттә теге менә шул сөйләүгә кайтып кала. Менә Роберт Табига килгәндә, ул менә нәх менә үзенең шигырьләрен шулай матур, саф татар теле итеп яза, аңа тартыласың, аңа кызыгасың. Роберт Табиганы сәхнәдә ишеткәч, аның кебек сөйләшергә тырышасың. Менә шундый Хуҗа Насретдиндагы булган теге үзен акылсызракка, җиңелрәк кешегә салынып, нинди акыллы сүзләр әйтә бит. Менә Роберт Табигда качак шулай теге җиңелчә генә сүзләрдә күп мәгънә сала ала. Минемчә бу теге татарлыкның асыл сыйфатларының берсе һәм белмим, аны куып тотуы хәзерге заман баласына була алыр микән безнең буынга? Әлбәттә була алыр, минемчә, чөнки Роберт Табигның җыр теле аның әлбәттә бик кадерле, ул безгә барыбер күңелебездә саклана. Һәм татар телен саклар өчен дә минемчә ниндидер әсәр уйлап чыгарга да кирәкмидер, ләкин менә һәрвакыт татар телен сөйләшергә кирәк, минемчә бик гади әйбер ул. Роберт Табиг кебек кешеләрнең шәхесләренә аны махсус өйрәнергә кирәк, әйме? Гадәттә ничектер теге җәлеп итә торган тормыш анарда юк, булмаган. Бер яктан монда инде язмыш мәсьәләсендә әлбәттә Роберт Табиг ул әтисез үскән, әтиләр аның бу дөньядан китеп барган дип беләм. Һәм аның бит инде беренче җыры да хәтта менә бөтен дөньяга популяр булган беренче җырларның берсе дип әйтәгәндә. Әнкәй бизнесыннан алып кайткан, анда без 5 бала үстек, әнкәй белән тик үсмәдек иргә кочакта. Без әнкәйнең 5 шатлыгы идек, 5 кайгысы булдык кайчакта. Менә шундый шигырьләре белән ул минемчә шушы ачыр тормышында әйткән, әлбәттә сугыштан соңгы чорларда бик рәхәт булмагандыр, ул бит шул вакытта туган кеше. Менә җыр теле дигәннән әнкәй бизнесыннан алып кайткан. Аннары әнкәмнең дугалары, әйбит күбесе аның Роберт Табигның икәнен белми дә әле. Ләкин менә аның инде әнкәйнең акчачлары бар әле. Акчачлары, менә ул җырлар яши, һәм ул җырлар ничектер халыкта яши, һәм күп очракта без аны Бәтеш, Роберт Табигның кем икән дип теге кайчак аннары гына сүзләре Роберт Миңнуллиннеке дигәч кенә кайтып уйлап куясың шуның турында. Ләкин чыннан да менә бу кешенең, шагыйрьнең җырлары халыкта яшәве, ул инде минемчә үз тормышы белән яшәве, бу инде шагыйрьнең халыкныкы икәнен аңлата һәм инде менә чыннан да аны мәртәбәли генә. Şeker, söylediler.
Biz için de konuşsana bu traydık milli halde bu yigitler kızlar jırlagaç şunda tege milletibizning әле киләчәге бар дип өметләнеп торасың һәм менә шундый клиплар булганда минемчә әле алга китәчәк. Һәм шунда да милләт турында сөйләшеп битсәк, Роберт Абиның иҗатыннан ничек икән ул? Роберт Абиның иҗатын дөресен әйткәндә, мин менә үзем шәхсән Роберт Абиның фанаты түгел идем дөресен әйткәндә, теге үзем шулай бит инде ул шигырь яза башлыйсың. Моны нәрсә инде бу шигырь языла дип әйтә. Шигырь яза башлыйсың да инде, шигырь яза башлыйсың анда теге меланхолиялы тулы шигырьләр, анда һәрбер юлга ниндидер метафора, ниндидер чагыштыру сыйдырырга тырышасың. Аннары теге шундыйрак теге зифатларны укыйсың бит инде, мәдәрис әгъләмнәрне укыйсың, шундый авыр шигырьләр укыйсың. Аннары теге татар әдәбиятын, татарның менә рухын, тарихын, борынгы җырларын, безнең тамырларны өйрәнә, тарихны өйрәнә, бәтеш менә бит кая икән ул чын теге безнең асылыбыз дигән фикер, менә бу киная белән чагыштырулар белән әйтә белү, анда бер сүзгә, бер юлга без гадәттә бер мәгънә салсак, ул анда 100 мәгънә салу менә шул теге кызыктыра аннары, менә шул вакытта әле балачак шигырьләрен дә ача башлыйсың. Аның тагын бер кызык әйбер, мәсәлән, шундыйрак шигыре бар. Тау турында язган шигыре. Шиктер. Нәрсәгә кирәк миңа таулар бар минем илеш илем. Шулай да мин тауларда туарга тиеш идем. Үз-үзенә каршы килеп шулай быргалап торган гадәте бар инде әлбәттә Роберт Абиның. Ләкин бу бер яктан елмайта, икенче яктан җитди шигырьне без җиңеләйтеп җибәрә. Әлбәттә, аның теге һәрвакыт җитди рәвештә генә укый, кеше бик күңелсезләнер иде. Һәм менә шулай быргаланулары, шулай ничектер аңлатып, җайлы гына аңлатып җибәрү минемчә ул хәттә табышы. Аннары Роберт Абиның үзенең әйткән сүзе бар, хәтерлим. Менә ди Роберт Муллин шикелле язу бик җиңел дип әйтәләр ди. Менә язып карасыннар алай ди. Алай язу җиңел түгел ди. Ул җиңел генә тапкан кебек буласың рифманы ди. Менә шундый кызык әйбер бар инде. Ләкин ул рифмы ди бик катлаулы булып, аны уйлап табу, аны сүз уйнату, аны бөтен исәпләп бетерү, ул җиңел әйбер түгел дип аңлаткан иде бер юлы. Шулай аеруча менә милли шигырьләре, ул бит инде гади шигырьләргә мондый балачак шигырьләренә шул хәтле мәгънә салгач, теге без бит инде милләт дип янган буын буларак, милләт дип янган кешеләр, шагыйрьләр буларак Роберт Абиның
менә милли шигырьләренә игътибар итәсең. Тагын бер кызык әйбер бар, мәсәлән, шул ук җитдилек дигәндән, ул аларны җиңелчә итеп бирә белә. Шулай ук татар сүзен ул теге махсус, ниндидер менә милләт өчен язам дип шигырь язмый. Гадәттә шигырьләрендә ничектер үзенә үзе табигый рәвештә килеп керә. Татарлык дип әйтгәндә шул ук хәерле мөнәсәбәт дип әйтик. Мәсәлән, ул татарларга ничек мөрәҗәгать итә, шул татарларның шигырендә инде әлбәттә озын безнең Уран поэмасы бар аның. Әлбәттә аны төрлечә бәяләргә була. Бу булай язарга була инде, булай язарга булмый дип әйтергә була инде. Бу бигрәк җиңел бит инде дип. Ләкин шуларның бөтенесен уйлап бетерү ул бер дә җиңел эш түгел. Мәсәлән, әйткән ул татарларым, газизләрем, исыкларым, сакларым дигән. Менә шушы ике юлда, мәсәлән, татар халкының язмышы күренеп ята. Беренчедән ул үзенең татар милләтенә икәнен күрсәтә, газизләрем дип әйтә икән, димәк, һәм исыкларым, сакларым, ягъни сак-сык язмышы безгә дә насыйп булган. Роберт абыйның бик күп шагыйрьләрдән аермалы буларак, бик зур фото, видео язмалары сакланып калган. Һәм бу чыннан да безнең өчен һәм киләчәк буын өчен зур мирас. Болай күпме яшәп була, уянырга вакыт. Үз язмышыбыз турында уйланырга вакыт. Ирекне бирмиләр тәмен, бер карагаш татып. Сукмады әле татарча үзебезнең вакыт. Тагын коры калачакбыз, авыз ачып торсак. Бодай чәчәсе урында сибәбез шул борчак. Язмышлар хәл ителгән чак. Бу ахыргы форсат. Тик уйларда ил түгел шул. Уебызда корсак. Үзебезнең хәлебездән ялырга вакыт. Торам җиде юл чатында уйларыма батып. Менә никтер шагыйрьне күз алдына китергәндә, без дөньядан ваз кичкән, теге каядыр бикләнгән, ниндидер авырган яки фаҗигале тормыш кичергән кешене күз алдыбызга китерәбез. Ләкин менә Роберт абыйны алыйк. Ул бит гомумән, ул милләт кешесе. Премиялар ачу, мәсәлән, конкурсларга жюри буларак йөрү, ул бик актив тормыш. Әле блог турында, мәсәлән, шунда әйтергә кирәк, Роберт абый бит иң беренче блогерларның берсе, шагыйрьләр арасында. 40 мең язучысы бар иде. 40 мең язучысы. Хәзер бәлки күбрәктер дә инде әле. Әле дә ул блог бара дип беләм. Ну, менә мин күз алдыма китерәм, мин хәтерлим әле ул вакытны. Менә ул блогны башлап җибәргән вакыт, миңарга язылган вакыт. Әле яшьләр арасында да, яшь шагыйрьләр арасында да югыйсә бит бу аларның инструменты. Иң беренче инструмент. Әле теге журналларга ләгү авыррак, син бит әле башлыйсың гына. Менә китап чыгару турында әле сүз дә юк. Менә бит синең инструмент, үзеңне төшер, видеоларны чыгар. Әлбәттә, үзенең тыңлаучысын табачак. Ләкин менә Роберт абый үзенең теге дәрәҗәсенә карамастан үзенең блогын алып бара башлый. Шигырьләрен укый, социаль челтәрләргә элә. Әле шул яшьтә аны ничектер үзенә телефон алдырта бугай махсус шуның өчен видео камералы. Әлбәттә, мин монда кызы булыша дип беләм инде. Таңсылу булыша иде. Таңсылу ханым, Алла рәхмәт яссын, шулай безнең Роберт абыйны продюсер буларак күтәргән өчен дип әйтик инде. Һәм Роберт абый ул булай да күтәрелгән шәхес, әлбәттә, аны безнең Татарстанда Тукай премиясе дә алган, ул халык Җәлил премиясе дә, беренче Җәлил премиясеннән башлана инде, әлбәттә. Халык шагыйре булган кеше. Ләкин шулардан берсе иң кызыгы дип әйтик, 1992 елда аңа халыкара Андерсон премиясенең дипломы тапшырыла. Һәм менә шушы бик матур татарча китап өчен дип беләм инде мин аны. Дөньядагы иң зур алма дигән. Аңа хәтле Роберт абыйның бик күп китаплары чит телләргә тәрҗемә ителә. Рус теленнән башлап башка телләргә тәрҗемә ителә. Рус телләр аркылы инде. Менә шул телләр аркылы әлбәттә инде әлеге премиягә да барып җитәләр. Шунысы куандыра, бүгенге көндә дә Роберт абыйны менә балалар укый. Ул балалар шагыйре булып кала һәм калачак. Һәм безнең фондта да аның шигырьләре яңгырый һәм балалар үз тавышлары белән аның шигырьләрен үзләренчә инде яңгырата. Робертның үлен конфеткә алыштырган. Әлфит конфет яраткан ди. Тик сөймәгән тәнкыйтьне ялт иттереп куя икән өстәлдәге конфетне. Конфетлар җыелып үзара сөйләшкәннәр. Әлфитне ни эшләтергә дип бик озак киңәшкәннәр. Әлфит нәфесен хаманда тыя алмый дигәннәр. Булай булса җир шарында конфет калмый дигәннәр. Конфетлар сөйләшүдән соң кызыгышлар икән. Әлфит конфет капса, аның тышын тешләр икән. Әлфитнең яшереп кенә конфет кабуы була. Әлләлә!
Ой-ой-ой! Телсіз қалу бұла. Тішлерінің сызлауын біріне де басмағанды. Бір заман тішлері сызламай башлаганды. Шундагына әлфитебез рәхәтләнеп көлә алган. Эй сигенгән, эй сикергән, һәм көзгегә төбәлгән. Хикмәтенең нидә икәнен шундагына аңлаган. Авыртырга авызында бер теше дә калмаган. Шулай итеп ул тешләрен алыштырган кәнфиткә. Әллә малай, әллә бабай, кем дип дәши кәнфиткә. Менә Миңнуллин дигәннән, бездә бит инде Туфан абый бар Миңнуллин. Аны Хәсән Туфан белән бутыйлар дип әйтик. Юк, исеме шулай дип беләм, аны Хәсән Туфанны хөрмәтенә кушылган дип исемен беләм. Инде Миңнуллин инде безнең татар халкында бик күп андый фамилияле кешеләр, талантлы кешеләр, шул ук мәсәлән Туфан Миңнуллин бар, Роберт Миңнуллин бар, әлбәттә тәнкыйтьче Фәрваз Миңнуллин бар. Чынлапта Роберт абыйның шундый кызык вакыйгалар булган. Безнең бит Туфан абый урыны җәннәттә булсын, шулай ук бик талантлы, бик зур әсәрләр яза торган, драмалар яза торган кеше иде, драматургыбыз, күз алдыбызда тора торган драматург. Һәм аларның фамилияләре охшаган. Шулай итеп бер заман Роберт абыйга бик зур премия килеп төшкән, 70нче елларда булган бу хәл. 2000 сум ул вакытта инде хәзерге 25 миллион була торгандыр инде мөгаен. Менә шундый акча килеп төшкән, Туфан абыйга, Туфан Миңнуллинга дип әйтик, 1 сум 57 тиен гонорар килеп төшкән икән бер елы. Һәм инде Роберт абый менә Клара апага да күрсәткән, менә кара, миңа күп акча керде дип, Клара апа караганда, монда бит Т.А. Миңнуллин дип язганнар дип. Шулай көлешкәннәр дә, аннан соң акчасын кире биргәннәр, ахыры дип аңлыйм инде. Икесендә шәхсән белү бәхетенә ирештем дип атыйм. Мин белмим, үземне бик бәхетле саныйм. Һәм инде бәлки картайгач, теге өлкән яшькә җиткәч, мин инде утырачакмын. Мин бит аларның кулларын кыскан кеше дип теге. Шулай ниндидер күңелгә җылылык, ничектер менә бу хатирәләр барыбер күңелне җылытып тора. Һәм Туфан абый да шундыйрак кеше иде. Ул менә бер сүзне, ул да бит инде җитди булмаган сүзләргә ниндидер зур мәгънә сала торган. Аның бер шундый сыйфаты бар иде. Гади генә сүз әйтеп куя, аннары уйлап утырасың, чыннан да бу шулай икән бит дип. Тагын бер хикмәт бар, ничек дип әйтим инде, без инде Роберт абыйны мактадык, аның Андерсон премиясе алуында турында да сөйләдек, ләкин дөньядагы иң зур алма дигән китабы өчен дөньядагы иң зур алма дигән шигырен укымадык шикелле. Минемчә, уксак дөрес булыр микән? Әйдә. Дөньядагы иң зур алма. Бу юлы сезгә мактанып тормыйм. Сөйләгәндә дә берни арттырмыйм. Мин бит малайлар зур алма таптым. Ул зур алмага үзем шаккаттым. Шундый зур алма исен китәрлек, бүтән авылны кунак итәрлек. Белмим ул ничек шулай уңгандыр. Ул җирдә иң зур алма булгандыр. Тутарлык түгел, ике куллап та, таба алмадым сезне юллап та. Шуңа мин сезне көттем дә, кайтардым игә, тәгәрәттем дә. Чынлап зур иде, алдамыйм сезне. Ул зур алма кайда дисезме? Тәмле иде шул, битте, калмады. Бер генә каптым мин ул алманы. Бу теге, менә шундый балык тоттым кебек. Нәкъ шулай әлбәттә, ләкин балыкта булдым. Инде әлбәттә Роберт абый турында бик күп сөйләргә була. Ләкин инде безнең тапшырудан бер мәгънә аңласагыз, шул җитәдер дип уйлыйм. Бу дөньяга балалар күзе белән, балалар карашы белән карасагыз, әлбәттә һичшиксез бәхетнең нәрсә икәнен аңларсыз дигән төшенчә минем үземә якын булды. Белмим, бәлки сезгә дә якын булыр. Ләкин бәлки сез үзегез дә акыллы кешеләр, сез үзегезгә берәр нинди нәтиҗә ясый алырсыз, үзегезгә ниндидер яңа фикер чыгара алырсыз. Роберт абый үзе дә балачак белән яшәде, балалар дөньясында яшәде, балачагыннан бер кайчан да китмәде дип әйтергә була. Әнисе турында бик матур җырлар язып, һәм әлбәттә халкыбыз өчен түкми чәчми бүтәнсендә бирде, күңелендәге бүтән алтын бөртекләрендә, инҗиләрендә бүтәнсендә безгә бирде. Аллаһның рәхмәте яусын. Һәм Роберт абый кебек шәхесләр, алар бик сирәк була. Киләчәктә дә менә аның иҗаты белән яшәрбез дип уйлыйм. Шулай итеп, әдәби хәзинә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм инде без сезнең белән саубуллашабыз. Роберт абыйның иҗатына тагын бер тапкыр күз салып алыгыз әле. Тагын бер нәрсә табырсыз. Сау булыгыз, дуслар. Киләсе очракларга кадәр.